Чемпион исеме белән. Москвич ала аласың. 1 миллионга юктыр инде хәзер. Хатын, өченчесе артыннан барабыз инде. Киләсе тапшырыбыз кунак белән булачак. Димәк, ят кунак. Сәлам дуслар. Ассаламу алейкум. Яңа атнада сәлам дибез сезне. Ассаламу алейкум, киттек әйдә. Бар миндә бер яңалык әйме? Искиткеч яңалык. Тарихка кирип кала торган яңалыкларның берсе. Беләсеңме инде? Әйтә аласыңмы син? Яле. Әйтә аласыңмы инде, сән минем күземә карап менә. Юк, күздән укырга Бу өйрәнмәгән әле. яңалык, не, сенсация, сенсацион хәбәр әйме? Безнең Уникс баскетбол командасы тарихта беренче тапкыр Россия чемпионы булды да куйды. Финалда ул безнең Локомотив Кубань командасын җиңде. Шәп. Һәм тарихка кирип калды шулай менә. Котлыйбыз үзебезнең команда. Беренче тапкыр тарихта. Юк, мин Моңа кадәр аның бит инде көмеш медаль да алганы булды, бронза да алган булды. Шәп уйныйдыр. Не дисәң дә Еврокубокларда да шәп уйныйдыр. Менә хәзердә менә Россия чемпион. Монда берсе нәрсәгә шулай килеп чыкты. Чөнки бөтен командалардан форвардлар китә барды. Сезгә шәп инде уенчылар дигән. Һәм Роберт, бер генә әйтим. Бу бәлки минем шым түгелдер, ләкин менә ул безнең Уникс командасын карыйсың. Анда бөтенесе дә чакырылган уенчылар түгелме соң? Ник бер татар фамилияле уенчыбыз булсын? Наемниклар инде. Ник бер рус фамилияле. Менә алар китә бардылар, әйме? Элек Россия чемпионатында шәп команда булып ЦСКА саналадыр. Так. Андагы менә чит уенчылар китеп, так. Наемниклар. Наемниклар дидемме? Наемниклар китә барды. Уенның сыйфаты кимедә дә куйды. Шуның белән Уникс вакытында не файдалана алды инде. Бер вакытны күземә генә чалынды аларның уены, әйме телевизорда мәйтән туктайлы, монда Уникс дип язылган. Мәйтән булар ничә бер дә безне халыкка шылмас. Менә Уникс дигәч тә күз алдыма беренче булып беләсеңме кем килеп баса? Кем? Руслан Авлиев дигән баскетболист. Элек бар шунда Уникс өчен уйныйдыр. Юк, менә соң бездә хәзер менә аны алмаштырырлык үзебезнең менә татар егетләре. Излибез. Шулаймы яра? Излибез. Ярый, потыйбыз тагын бер тапкыр. Уникс баскетбол командасын чемпион исеме белән. Чемпион дисең инде. Китте кол атама. Безнең бит әле бүген Дәүләт Советы председателе, рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның туган көне икән. Аңа бүген 76 яшь икән. Рәисебез бер. Без үзебезнең канал исеменнән. Тукта, рәисебез бер безнең. Ну, кем дип рәис дип тәрҗемә ителә бит инде. Татарстан Дәүләт Советы председателе дип әйтик менә. Юк, син Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип әйт. Аңлыйдар. Фәрит абый. Фәрит абый Мөхәммәтшинның. Димәк 76 яшьлек туган көне. Без инде үз каналыбыз исеменнән аны инде кутладык. Бүген әйме, шулай да шушы тапшыруда әйтеп китү дә бик урынлы булыр дип саныйм. Озын гомер, сәламәтлек һәм әле күп еллар Татарстаныбызның алга китеше юнәлешендә зур-зур эшләр башкарырга насыйп булсын. Һәм не, тагын бер әйт менә, йөзегездә менә ул елмаю китмәсен минем. Матур елмая бит инде. Бик матур елмая. Шандыра беләм. Онысы елмаю китте. Белгәнегезчә, Татарстанга Пәйгамбәр галейһи вассаламның һәм аның сахабаларының ядкарларын алып килделәр, әйме? Шулай итеп, демәк, Дагыстаннан китерделәр бу ялгышмасам, әйме? Һәм әлеге экспозицияны 2 көнгә озайттылар. Ул Кул-Шарифка күчәмендә монда язылган. Демәк, 2 көнгә Кул-Шариф мәчетендә урнаштыралар күргәзмәне. Казанда 22-се, ягъни бүген, һәм 23-е карарга була дигән. Сәгатуннан кичке 7-гә кадәр. Менә шушындый менә белдерү. Үзең барасыңмы? Карыйс килә, иртәгә барып карыйм әле Алла берсә. Менә сөйләрсең, я, менә дирәк ядкарлар икән ул. Ярый. ЛДПР партиясе яңа канун проектын эшли. Аның эштәлеге мондыйрак, барча гаиләләргә, яшь гаиләләргә инде 30 яшькә кадәр гаилә төзеп, беренче балалары туган гаиләләргә үзебездә җитештерелгән машина алырга
Акча бирә торган булачаклар икән. Әгәр дә ки бу тәкъдимне инде башлыгы кабул итсә, менә шундыйрак һәм сертификатның күләме 1 миллион сум белән исәпләнә. Бу бездә чыга торган машиналарга инде. Инде үзебезнеке. Димәк инде Москвич ала аласың. 1 миллионга юктыр инде хәзер. Юк, барыбер, акчасы килсә инде, хотя бы кредитка булса да инде, шул 1 миллионга алып. Димәк, Москвич, димәк, АК юк, атымаймы? Монда КамАЗда җитештерәләр, әйме? Мин инде хәзер монда үзебездән инде машина җитештерәләр. Аңлап бетер булмый. Димәк, Тольятти, АвтоВАЗ шул, нива шунда керәнде, ладылар инде сериясенә, әйме? Димәк, тагын нәрсә? Менә бездә җитештерелүче, бездә дисең әйме? Әйе. Кытай автомобильләре менә мәсәлән. Анысын белмим инде, менә әлегә канун проекты әзерләнә генә, аның барча нюансларын, нишкәлекләре турында әлегә билгесез. Әйе. Бәт шул. Ярый, алып карарбыз. Килеп чыкса. Юк, аны беренче баласы туган гаиләләргә генә бирәчәкләр. Олмады инде. Хатын. Өченчесе артыннан барабыз инде. Шуның белән булган, торганда шуган, әйе. Син кай карыйсың? Гомумән барча кызыклы темалар турында безнең каналыбызда рус һәм татар аккаунтларында тапшырулар чыгып тора. Шуңа күрә бердә иренмәгез, кирип карагыз әле. Үзегезнең күңелегезгә хуш килгән темага яңалык тапшыру таба аларсыз. Сау булыгыз. Әйе, таба аларсыз. Инде ышанып калам. Син үзең тапкалыйсыңмы үзеңә яңалыкларын? Дигән буласың да инде синеме? Мен синең тапшыруларыңны карыйм. Карыйсың. Син минекен карыйсың. Карыйсың. Сау булыгыз. Карыйсың, күкәй. Карыйсың, әйе. Карамыйсың. Сау булыгыз. Җиттеме не? Җиттер, әйдә. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр безнең киләсе тапшырыбыз, бу бит инде анонс буларак булсын әле, безнең киләсе. Киләсе тапшырыбыз кунак белән булачак. Димәк, ят кунак. Кем булыр икән ул? Монысын инде сез киләсе атнага гына белә алырсыз. İnşallah. Sağ olun. Esselamu aleyküm cemaat.